Hürmetli millettäşler, vatandaşlar, bütün Dünya Tatar Koнгрессінің Яшел бүлікшесі исеменнән һәммә халкыбызны Татарстан Республикасының 100 еллыгы белән тәбрик итәсем килә. Безнең халкыбыз иң булган, иң уңган тырыш халыкларның берсесе. Шуңа күрә безнең Татарстаныбыз дөнья күләмендә Татарстан Швейцарияга тиң дәүләт булып яши. Бөек халкым, киләчәктә дә үзеңнең тарихыңны киләсе буыннарга тапшырып, мең еллар яшәргә язсын. Татарстан – богатая ресурсами республика, но ее самое главное богатство – это, конечно же, талантливый, трудолюбивый, многонациональный народ своими историями, традициями и обычаями. Общечеловеческие идеалы у всех народов одни – жить, творить, созидать во имя счастья наших близких, детей, процветания Татарстана. В связи со столетием всех поздравляю, желаю всем здоровья, процветания и новых успехов в трудах на благо родной республики.